Айгөл Әхмәтғалиева. Баланнарда бал тәме. Апаның 8-дә, минем 6-да укыган чагы иде бугай. Безне мәктәп бакчасына эшкә чакырдылар. Мәҗбүри. Бүтән укучы да килә диделәр. Сәхия әнкәй, бәрәңге кәтмәнлисез, бер кая бармыйсыз дип шәрелди. Ничек итсәк иттек, кайткач та җитешәбез дип чыгып чаптык тәки. Мин өйгә ападан алданрак кайтып кердем. Ачулы кысылган иреннәр, борын турысында 2 сыр калдырып җыерылган кашлар, бораулы караш белән очрашмас өчен башымны иебрәк газ плитәсе янына үттем дә, үз алдыма ачы көлемсерәдем. Чәйнең суы тамчысына кадәр түгелгән. Чәйнек үзе өстәлгә җәелгән чүпрәккә каплап куелган, ипи шикәр ише ризыклар шкафка яшерелгән иде. Өтеп алырдай кыздырган кояш астыннан янып киеп кайтып керүемне бик әйбәт белгән әнкәй, үз ачуыннан үзе каралып, шул ук вакытта кечкенә генә этлек эшли алуына күңеленнән тантана итеп, өстәл тирәсен ялтыратып куйган иде. Дәшми, тынмый гына чәйнеккә чишмә суы салып, плита өстенә утырттым. Апаң кайдадыр трай тибеп йөри, син гүләйттән кайтып кермисең, ул бер бакча бәрәңге миңа гына дигәнмени соң? Ашарга дигәндә, ай, җитез кыланасыз. Эшкә дисәң генә. Башлана. Тамакларыннан берәр валчык ризык шомагына төшеп китә күрмәсен дип бугай әнкәй. Апам ямин өстәл артына утыруга, борын астыннан гел шушы көйне көйләргә тотына. Хәер, миңа барыбер. Элегрәк аркылы төер булып тыгылган төртмә сүзләр хәзер бер колагымнан керә, икенчесеннән чыга. Апам гына үртәлә аңа. Эчтән кайнавы топ-топ тимгелләр булып йөзенә бәрә. Чәй кайнаган арада Лин үзе апамда кайтып керде. Ролия генә кайда булгандыр ул көнне. Менә шуны тәки исемә төшерә алмыйм. Әләй, алҗадым. Апа шулай диде дә, чыннан да бик арыган кыяфәттә лап итеп урындыкка утырды. Аның хылкы әйтәм бит, үзенчәлеклерәк. Берәр нәрсәгә ачуы чыкса, яшькелт күзләре очкын чәчә башлый. Борын тирәсенә сибелгән сипкелләре дә ут булып янарга тотына. Яшь чакта нинди алҗа ул? Җәелеп утырасы түгел, чәйне кергәч тә әшәр идегез. Бәрәңге кәтмәнлисе. Сәхия әнкәй сүзен төгәлли алмады, апа бүлдереп, без кебек карашы белән аңа төбәлде дә, кые артында Рафаил абый белән кочаклашып торганчы, чыгасы еңдә кәтмәнлисе ең, дип куйды. Аның тавышыннан боз салкынлыгы бөркелде. Үги инәйгә гүяшыннан да без белән китереп төрттеләр. Аның чиртсәң кан чәчрәп чыгардай таза йөзе әллә кызыл, әллә шәмәхә төскә керде. Гәүдәсе күз алдында шинеп төшкәндәй булды. Тик ул бик тиз үзен кулга алды. Ах, яхшыдан яман туган нәмәрсә. Әле син минем арттан шымчылык итеп йөрисеңме? Күрсәтермен әле мин сиңа, дип, күркә кебек кабарынып, апаның өстенә килә дә башлады. Аның кизәнгән кулын беләзектән эләктереп алганымны мин үзем дә сизми калдым. Ярар, буласы булган, буявы уңган. Бу сүзне әткәйгә чыгармадык. Үзебезнең бәрәңге бакчасында төн үткәрүләребез генә ешайганнан ешайды. Үги сүзе колагына кермәсен дип, үз улымны да ялгыз үстердем бит мин. 12 ел күзгә күз карашып яшәгән никахлы иремне, баламның атасын, сөйеп кавышкан Ниязымны бергә укыган, гаилә дуслары булып чәй табыны бүлешкән иптәш хатыным тартып алыр дип башыма китергән идемме? 2 баласын җитәкләп, бер якта Гадиләнең ире ыңгырашса, икенче якта аталы килеш ятим калган улымны кочаклап, мин үкседем. Ир бирмәк, җан бирмәк дигәнне ишеткәнем бар иде. Җан бирүләре җиңелрәк түгел микән? Иреннәремне канатканчы тешләп, идәндә үрмәләп йөргән төннәрем күп булды. Улымның әтисен сагынып өзгәләнүе йөрәгемә кан саудырды. Мине күрәсе килмәсә, җан җимеше улы хакына бер күренеп китәр иде. Юк, безнең янга аяк басмады Нияз. Гадиләнең бер очраганда, якында җибәрмим, анда барса, синең белән йоклап кайта ул, дип йыландай ысылдавы колагыма матәм көе булып ишетелде. Әмиремне ток сугып, ул үлгәннән калганда минем челтәрләнеп беткән йөрәгем ничек түзде икән соң?
Балама көненә 60 укол кадаган чаклары булды. Бер томчы күз яшемне күрсәтмәдем. Табиблар иң начарына әзер булыгыз дигәндә дә еламадым бит. Худайның мәрхәмәтенә ышандым, өмет иттем. Ә ул армиягә киткәч соң, мәңге онытасым юк. 1992 елның 12 декабрендә әмиремне, бердән бер газиз баламны солдат хезмәтенә озатып калдым. Самарада укыганда, оннан Германиянең Вюнсдорф шәһәрендә хезмәт иткәндә салган хатлары тыныч, рәхәт, матур язылган иде. Ә көзгә аларның частьларын таратып, солдатларны йөк самолетларына төяп, таулар иленә озаттылар. Улымның таулар арасыннан язган беренче хаты октябрь азагында килде. Сентябрьдә Владикавказга килеп төштек. Германиядә җылы җәй булса, монда кап-караңгы, бер туктамый яңгыр ява. Кояштан җиргә төшкәндәй булдык, дигән иде улым. Яңа елдан соң килгән хатын укыгач, йөрәгем яралы кош баласыдай лепердәп куйды. Хатка артык сүзләр язмыйм, әни. Минем хәлне беләсең килсә, җай табып, Эмма якларыннан урап кайта аласың. Бергә хезмәт иткән иптәш егетне әти-әниләре алып кайтып китте, дигән сүзләр хәнҗәр очы кебек килеп кадалды. Таң сарысы белән мин юлга кузгалдым.